19 май җиңүнең юбилейлы елында районда бер юлы эш яңа һәйкәл ачылышы узды. Чарада катнашучылар саны шикләнгән иде. Аларның берсе Кибәш авылында урнашкан. Яңа һәйкәл үзара салым акчалары ярдәмендә төзелгән. Бу карарны авыл халкы үзе кабул иткән. Без памятник салырга уйладык. Халык җыенында, халык сөйләнү белән авылның ортасында памятник, чтобы безгә бөтен авыл халкы җыелсын. Мероприятиеләрдә, шул җиңү бәйрәмнәрендә халык күрсен дип, безнең элекке памятникның состояниесе да искәрәк иде инде. Икенче һәйкәл Киек авылында ачылды, Светлый трак комплексында. Өченче һәйкәл район үзәгенең Сәламәтлек скверында ачылды. Бу районда Бөек Ватан сугышында катнашкан медицина хезмәткәрләре хөрмәтенә ачылган беренче һәйкәл. Аның плитәләрендә 19 исем уелган. У них были разные судьбы. У них был свой жизненный путь, но эти люди прошли этот путь очень достойно. Первыми на фронт из нашего района ушли руководители наших лечебных учреждений. И среди них была Бурцева Зоя Петровна. Она была заведующей Бестричинской больницей. Она на фронте завоевала орден Красной Звезды. Барлыгы зур бүләкләргә районның 9 медицина хезмәткәре лайыклы булган. Барлык яңа һәйкәлләр ачылышында район башлыгы Илһам Кашапов катнашты.